Аш янында күп сөйләсәң, ач калырсың, ди халык мәкале. Ләкин миңа сөйләмичә булмый, чөнки бу ТМТВ телеканалында кулинар шоу Тәмле көрәш һәм мин Булат Бәйрәмов сезне бүгенге кунакларыбыз белән таныштырам. Безнең кухнябызга бүген иң беренче булып май кояшы булып балкып кергән эстрадабызның популяр җырчысы, матур, моңлы җырлары белән тамашачыны әсир иткән, әле күптән түгел генә бер 4 ай элек әни статусына ия булган Балык бистәсе кызы Эльвира Хаматова, дуслар! Эльвира, сәлам. Сәлам, Булат, хәерле көннәр, исәнмесез. Беренче телевизор караучылар. Әйе, беренче рәттә котлыйм әни булуың белән. Бик зур рәхмәт. Бала үсәме? Аллага шөкер үсә. Кем белән калды? Әнисе белән, әнисе белән, түгел, әтисе белән һәм инде әбисе белән. Әбисе белән. Әйе, минем әнием. Яхшы нянькалармы? Аллага шөкер, бик яхшы дигәнем, алар булмаса нишләр идек? Ну, үзен бик тыныч тота, шуңа күрә инде мин ышанып калам, әйе, балам да анда исән-саудыр дип, әйе, һәм инде сине зарыгып көтеп торадыр хәзер дип. Я. Мин теге гадәттә гел инде шулай э, безгә кунакка килгән кешеләрдән бел сорап алырга туры килә. Нәрсә алып килдең? Мин сорамас инде инде. Булат, синең янга эләккәч, бераз каушап та китәсең инде. Әйе, Шуңа күрә шулай, мин шулай сезнең була. яныгызга буш кул белән килмәдем. Татар халкы бит инде гадәттә күчтәнәч эләгергә ярата. И, молодец. Мин үзем боларны бик яратам да, чәкчәк дигән баллы нәрсәләр дә бик күп. Шуңа күрә инде салатларны, кайнар ризыкларны әзерләгәч, бергәләшеп, Алия белән, синең белән Инде экран артындагы. Чәй эчәрбез. Әйе, бергәләшеп, шулай чәй эчеп алабыз. Ну, бу әйберләрне яратам дигәч, бик зур рәхмәт, бер, бик зур рәхмәт. Э, инде уйлап куйдым. Димәк, балаңда аллергия юк, баллы әйберләр ашагач. Юк, Аллага шөкер. Я, молодец. Афәрин. Яхшы, киттек. Без инде э, Эльвирадан күчәбез. Менә Эльвира да әйтте, Алия белән дип. Э, чынлап та, шулай ук, шулай ук менә икегез дә ошаган сине. Моңлы җырлар, сезнең матур тавышыгыз белән сез тамашачыны сөендерәсез. Шундый җырлар белән һәм э, Инде мин әйтмәс идем, күптән түгел генә әни статусына ябылдып, инде 3 яшьлек малай үстерүче. Зур инде әле малаебыз. Шулай ук эстрадабызның популяр җырчысы Алия Исрафилова. Казан кызы бит әле. Әйе, Казан кызы. Казан кызы шуңа инде мин әйтеп торам, теге Казан кызы Алия. Я Алия. Сездә ни хәлләр, Алия? Ничек килеп Аллага шөкер, барысы да. Минем инде күчтәнәчем җырчыдан баналь булып күренер инде, ләкин синдә әле ул Без аларны юктыр. бик яратабыз. Синдә әле ул юктыр, минем диск. Дискларны бик яратабыз без. Ә, ул свежий. Әле өр-яңа. Өр-яңа. Хәтта латинча язылган белән чиктер. Әйе, шулай. Сагынырсыңмы дигән. Менә э, э, кайвакытта күңелең тулып киткәндә, бәлки, тыңларга бик Музейдан алып чыгарга кушмыйлар шул дискларны. Күчереп алсам гына инде үземә. Ярар. Менә шундый матур диск э, Алия Исрафилова. 16 җыр кергән. Һәм туган тел белән тәмамланган. Әйе. Ул минем иң беренче өйрәнгән җырым ие, гомеремдә, әйе. Туган тел шигыре, туган тел җыры. Менә бит. Ул минем э, һәр дискта ул җыр керәчәк дигән шундый э, Үзеңә биргән сүз. Сүз биргән Э, идең? Сүз биргән идем, менә аны әле ике диск чыкты. Ә, берсе, беренчесе кассета булган иде минем әле ул вакытта. Анда да керде, ике, беренче дискка да керде һәм менә шушы дискка да туган телне керттем. Яхшы, әгәр дә 10 диск чыгарса да, унысында да туган тел булачак. Әйе. Молодец. Алия, афәрин дип әйтергә кирәк. Э, Патриот. Әйе, патриот. Чынлап та, Молодец. синең дискыңда без бик еракка куймыйбыз. Безнең белән булсын, ул безнең кухняда. Кызлар, инде көрәшебезне башлар вакыт килеп җиткәндер дип уйлыйм мин. Әйе. Э, Сез күреп торасыз, безнең көрәш шарты буенча өстәлдә берничә төрле ризык, э, ингредиентлар дип әйтәбез. Сезгә инде бер сәгать эчендә, ну якынча бер сәгать булсын, ну ярый, 61 минут булса да мин каршы түгел. Яисә 63, әйме? Э, Сез әлеге ингредиентлардан, ризыклардан нәрсәдер безгә әзерләргә тиеш. Ашарлык әйбер әзерләргә тиеш. Э, Бүген безнең бик кызыклы монда ингредиентлар, без бераз гына экзотикага э, тайпылырга булдык, әйе, экзотика якларына кереп чыгарга булдык. Э, Ул да булса Ул гадәттә инде экзотик помидор, суган, э, кыярны мин әйтеп тормыйм. Әйе, анысы экзотика да экзотика инде. Кемдер өчен, Әйе, бәлки. кем өчендер экзотика, әйе, анда белмим, бәлкем чукчалар өчен анда. Алар өчен Хәзер вообще, яшәүче. Әйе, менә экзотика бәрәңге дә түгел хәтта ки. Ул кальмар дигән әйбер, күрәсезме? Әйе. Менә бу кальмар. Э, Болай тыштан әллә нәрсәгә охшаган ул. Мин аны әгәр дә үземә дә теге китереп әйтсәм, бу кальмар дип башта карап торыр идем, чынлапмы дип. Кальмар, өчәү, Әйе. Э, Аның янында фасоль, бик музыкальный, кемдер аны ныгыт дип тә әйтә инде. Ну, фасоль ул латинчадан алынган сүз. Шуңа күрә мин аны теге тәрҗемә итмәс идем. Фасоль, фасоль инде ул. Э, Ике нотадан тора, беләсез, музыкальный. Ныгыт. Аннан соң бар менә бу манго дигән әйбер. Манго. Ул э, безнең экзотик э, җиләк-җимеш. Күреп торасыз, әнә синекдә бар, синекдә бар бер зур бер манго. Менә шулардан ниндидер яисә беренче аш әзерлисезме, икенче аш әзерлисезме, э, ниндидер анда десерт ясыйсызмы, ансы сезнең эш. Ләкин ким дигәндә бер ике Бәлкем 3, бәлкем 4. Ничек фантазиягез һәм вакытыгыз җитә, әзерлисез ризыклар ашарлык. Сөйләштекме? Тырышып карагыз. Әйе, сорауларыгыз булса, әлбәттә, сорауларны миңа бирәсез. Ниндидер ярдәм кирәк булса, мин сезгә ярдәм итәм. Бар безнең тылсымлы суыткыч, анда кайбер чакта менә нәрсәдер телисең дә, шуны бер шунда барып килә. Әйе. Кайсыгыз башлый? Кем нәрсә әзерләп карый менә? Нәрсәдер фикерләр килдеме? Кемгә иң беренче? Бик озак уйлагач, Син әйдә башлый. Алия, син башла. Кальмар безнең өчен бик ят ризык. Гомумән, гаиләбез өчен дә ят ризык. Безнең күлләрдә йөрми ул нишләп әйе. Татарстан күлләрендә юк. Бик озак уйлагач, мин инде тутырылган кальмар әзерләп карарга булдым. Була, була, кара тутырып, аның ни бар? Тутыру урыны бар. Тутыру урыны бар. Һәм салат әзерлим. Салат әзерләр өчен безнең бит инде бөтен экзотикасын әйтмешем. Салат әзерләр өчен миңа шундый ук ят ризык кирәк. Япония таулыкларында үскән дөгедән ясалган. Дөгесе, әйе. Фунчоза. Фунчоза? Ул әйе. Шундый бер табарга кирәк. Шундый әйбер табарга кирәк. Суыткычта. Суыткычта. Әлегә уйлый торыйк, яхшы бәлки барып Яхшы итеп уйлагач, ул бәлки материализоваться итер. Фунчоза беренче ишетәм, нәрсә? Аннары бәрәңге. Бу бәрәңге ничә инде аны? Аны бәрәңге, бәрәңге. Бәрәңге ул бәрәңге генә түгел. Аны бит ничек яза? Аны кыздырып. Девчата киносында кебек. Сез нәрсә бәрәңгене? Бәрәңгене икенә беләсезме әллә дип? Бәрәңге тегеләй болай болай санап киткән иде, әйе. Әйе, менә шундый шарики ясыйм. Шарчыклар була инде. Шарчыклар, әйе. Бәрәңге шарчыклар. Ул гарнир була. Менә булды һәм бәлки тылсымлы суыткычта Нәрсә дигән фунчо? Фунчоза. Фунчоза белән бергә бәлки безнең милли кишер дә табылыр. Аның өчен тагын миңа кишер бар, анысы яхшы аңлашылды. Фунчоза белән бик вәгъдә итмим, әйме? Ләкин кишере була, карап карарбыз. Әлегә исенә Башласаң да була, безне аңлатырмын плитәләреннән ничек эшләгәнен. Я. Син генә фунчоза таптырма инде, яме? Булат, белмим әле, менә дөресен әйткәндә уйлап-уйлап торам да, Алияне кальмар эченә тутырган кальмарына. Әйе, менә мин тутырган тавык күргән бар, тутырган кальмар күргән юк әйе. Бәрәңге белән менә шушында булган барлык яшелчәләрне, яшелчәләрне инде барысын да турап бергә кыздырып томат согында пешереп карыйммы соң шунда? Нәрсә килеп Кальмарнымы? Әйе, нәрсә килеп чыгыр микән? Әйе, ә салат? Салат яисә нәрсәдер анда, десерт нәрсәдер әзерлисеңме? Салат булачак дип уйлыйм, фасоль белән, аның янына помидор, суган, лимон булыр микән болар? Ә манганы ничек кулланасың? Манганы гына кальмар белән киттеме? Манганы минем яраткан ризыкларымның берсе дияр идем. Шулай менә. Әйе, творог белән яраткан творог белән менә шулай тоташтырып, бәлкем берәр нәрсә әзерләп. Эремчек белән. Әйе, эремчек белән. Кызлар, сез мине шаккаттырасыз, беләсезме? Ну, гадәттә инде менә безнең пычаклар бар, кашыклар бар име? Соңгы вакытта шундый тенденция күзәтелә башлады. Кемне генә чакырмыйсың безгә кунакка, һәрберсе үз пычагын алып килә. Ул бит инде һәр көнне һәр көнне куллана торган. Куллана торган безнең родной. Була торган, әйе. Яхшы, быел да инде пычаклар. Синең пычагың зуррак. Яхшы, сез өйдә пычакны кем үткенли өегездә? Уйлап куйды, димәк, ире түгел. Аңлашылды. Ире булса әйтер, шунда ирем үтекли, үтекли дим тагын. Үткенли. Юк, хәзер бит шундый пычаклар, алар самозатащивающийся сися. Әйе, үзләре үткенләнә тора. О, менә кешеләр. Ә сездә ничек? Караш белән. Ирем. Ин молодец. Менә пычакны ир кеше үткенләргә тиеш. Ишеттегезме, ирләр? Һәм кызлар күреп торасыз, безнең өстәлебездә менә монда бер корзин тулы, әйме, бер корзин. Корзиннән тыш менә алда да уза тора. Бу казылыклар, колбасалар, сарделькалар, сосискалар. Болар безнең генераль спонсорыбыздан. Һәм инде безнең генераль спонсорыбыз Башкортстанның Октябрь шәһәрендә урнашкан Золотой Рог ит комбинаты. Золотой Рог ит комбинаты 20 төрле пешерелгән колбаса, 13 төрле сосиска һәм сарделькалар, төрле каклаган колбасалар һәм төрле деликатеслар җитештерә. Әлеге бөтен продуктлар да экологик чиста һәм югары сыйфатлы. Әгәр дә ки сез үзегезнең салатыгызда яисә пешерә торган ризыгызда аларны кулланырга теләсәгез, баш өсте, без сезгә аларны тапшырабыз, бүләк итәбез, кисәбез, тораклыйбыз. Әле, әле бәлкем ахырданрак бераз тамак ачыккач, үзебез дә авыз итәрбез. Ну, кызлар молодцы, эшкә кереште. Берәү кальмар турый, берәү турый диерсең татлы борычны. Әйе. Кызлар, тагын нәрсәләр кирәк була? Безнең тылсымлы суыткычыбыздан әйтеп узсагыз да була. Фунчоза, фунчоза. Фунчоза. Фунчоза барлыкка килгәнче бераз вакыт узсын әле. Фунчоза бик ерактан килә торган. Кая йөри дисең син? Кайсы күлдә? Япон таулыкларында үсә. Ә, үсәмени ул? Балык түгелмени ул фунчоза? Дөге, дөге, дөгедән ясалган токмач ул. Ә, аңлашылды, так. Миңа тозлы кыяр кирәк булачак. Тозлы кыяр, менә ул тозлы кыяр. Танцы. Яхшы, менә кызлар, сулар да бар, майонезлар, теге майлар кирәк булса. Аннан соң йомырка да булмас микән болар? Так, йомырка күп. Бездә бар анысы. Йомырка Икене генә. Була. Йомырка Алиягә дә кирәкме? Әйе, икәүне. Менә шушы плитәләрегезне кабызып җибәрсәгез, эш китәр иде. Эш китәр иде. Менә сиңа йомырка. Менә сиңа син пешерәсең, нишлисең? Әйе, аннан соң моны пешерергә кирәк, савыт кирәк. Безнең инде Эльвира монда йомырка пешерәм дип. Әйе, күкәй пешерергә су алып килде, әлбәттә, савытыбыз бар. Әйе. Менә мондый савыт ярыймы? Кая йомырка? Менә бу йомыркаларны да пешерде, без ышанып калабыз, әйеме? Һәм күреп торасыз, кадерле дуслар, безнең кухнябыздагы бөтен төрле савытлар, менә бу кәчтрүлләр барысы да Кладовая посуда кибетеннән. Кладовая посуда ул кулай бәядән күпләп һәм азлап сатып алу өчен савыт-сабаның зур сайлау мөмкинлеге. Телефоны 275 80 41, сайт адресы бар hw.посуда.ru. Безнең тәмле көрәшебез инде башланып китте. Әлбәттә, без кызлар белән сөйләшеп, аралашып та алырбыз. Менә инде Эльвира башта синнән сорыйсы килә, синнән менә яшь әни статусында дигәч, әле балаңа 4 ай булды дисең. Әйе, 4 ай. Бит. Үзең нидер менә чикләүләр хәзер куйдыңмы ашауда, ризыкта, балага ярамый тегесе битенә чыга диләр бит. Гадәттә баллы әйберләр ашарга ярамыймы, Алия? Алия башыннан узган әйберләр инде бу. Әйе. Ниндер чикләүләр бармы? Баштарак бер-ике айга кадәр мин күп нәрсәдән баш тарттым дияр идем. Баллы әйберләрне ашамаган, гомумән, боткалар белән шундый файдалы әйберләр генә ашап тордым. Инде хәзер менә 3 ай булгач, инде бераз үсә төшкәч, минем өчен инде ул бик олы малай кебек күренә. Шулай булгач, инде мин барлык нәрсәләрне әз-әзләп кертеп, менюга кертеп карап, менә шулай иттереп битенә чыкмыймы дип, эче авыртмыймы дип. Әй, аны әле башта була бер 2-3 көн буе сынап карарга кирәк әле, әле чыкмыймы дип. Беренче көнне чыкмаса, икенче көнне чыгарга мөмкин. Шуңа күрә менә шулай әйтә-әйтә, инде хәзер Аллага шөкер, бөтен нәрсәне ашыйм. Синең малаең инде олы, 4 ай гына түгел, 3 яшь дисең. 3 яшь. Аның һәр елы, һәр айы дип әйтим инде, матур, матур чаклары дибез инде. Менә хәзер иң матур чаклары дип әйтәм инде. Минем әни күргән саен, менә бит аның самый тәмле чаклары дип күргән саен. Менә чынлап та аның һәр көне бала белән һәр көнне ниндидер кызыклы. Баласын сөйләгәндә җылый да башлады, сагынып. Әллә суган тураганга, әллә баласын сагынганга. Ой, бик зәһәр бу. Бик зәһәр суган. Аллага шөкер, әйе, экзотик суган түгел, үзебезнеке, үзебезнең кырларда үскән суганнар. Курыкма, курыкма. Ой, менә бит китте процесс. Әйе. Мин бераз куштым синең яме табагыңда. Ярар. Әйтерсең. Син кальмарны кыздырырга булдың. Әйе, бераз гына кыздырып алабыз. Яхшы. Сезнең өегездә үзең пешерергә вакытың каламы менә бала белән хәзер? Ирең анда әйтмәдеме? Эх, элек шундый тәмле әйберләр пешерә дидең. Хәлеңә керәме, булышамы? Булат, Ярдәме тияме? Ярдәме тия, Аллага шөкер. Аннан соң аның гына түгел, хәзер бит инде мультиварка дигән нәрсә бар. Аның да бик нык ярдәме тия дияр иде. Аллага шөкер. Минем су кайнап чыкты, миңа фунчоза кирәге. Фунчоза кирәкме? Әзер микән ул анда? Килеп җитте микән? Китерделәр микән аны? Японнар, тырыш японнар. Әмсен тәмсен фунчоза барлыкка килсен дип. Фунчоза, кара әле сине. Менә бит. Менә сиңа вәт, диерсең, фунчоза. Бу шул токмач фунчоза буладыр инде бу. Әйе. Ул пешкәч, аны японнар үзләре бик матур итеп фәрештә чәчләре дип атыйлар. Син каян беләсең соң боларның барысын да? Мин фунчозаны менә чын дөресен әйтәм, мин күргән булган икән аны, ләкин минем Дөресен генә әйткәндә, карап ашаганым юк иде. Менә мин ясыйсы салатны минем иптәш кызым ясый иде. Ул инде Ясый дип, ул хәзер кайда соң ул иптәш кызың? Иптәш кызым Доминикана якларына, Доминикана утрауларына, Доминикана республикасына яшәргә китте. Бөтен гаиләләре белән. Китте. Бөтен гаиләләре белән. Әтисе, әнисе, малае, инде анда кыз бала тапты. Менә шун бөтен кланнары белән тамырларын өзеп шунда китеп бардылар. Менә шундый тәвәккәл кешеләр. Доминикан татарлармы соң алар? Татарлар. Шуңа күрә менә мин шушы форсаттан файдаланып, Доминикана республикасында яшәүче милләттәшләребезгә үземнең кайнар Бездә бар монда, безне дә чакырыгыз әле шунда Доминиканага. Чакырып кына торалар инде, барып кына җитәсе бар әйе. Ярар, ярар, сез барганда миңа шалтыратып әйтерсез, Булат. Ясый иде һәм Самолетта бер буш урын булды дип. Бармыйсыңмы Доминиканага безнең белән дип. Менә Так, аңлашылды. Аларны сагынып, менә шушы фунчозаны әйе. Пешерәбез. Пешерәбез. Яхшы. Доминикана сиңа багышлана. Әйе. Так. Ярар. Доминиканага әле без барып кайтырбыз бүген. Әйе, монда беләсең, бүгенге өстәлдә вакыт дигән нәрсә бик важный. Аны Вакыт. Әйе. Әйдә, минем дә сәгать бар. Күпме кирәк? 5 А син минут. будильник куясың үзең белән. 5 минут. Юк, мин сәгатьне карар өчен. Менә, 5 Я минут. Үзенең будильнигын да алып килгән. Так. Әйе. Сезнең Доминиканда туганнарыгыз юкмы алай болай, подружкалар, Юк, иптәш булар. кызлар беркем дә китмәдеме? Юк, безнең Германиядә гына бар. Ә шулаймы? Германиядә кем яши дисең? Германиядә әни ягыннан ерак туганнар. Чакыргалыйлармы соң болай? Чакыргалыйлар, әле һаман да барып җитә алмыйбыз. Сезнең өегездә нинди ризыкка өстенлек күбрәк бирелә? Бәрәңгегә Булат. Бездә бәрәңгене бик теләп һәм көнгә 3 тапкыр пешерсәң дә бәрәңгене ашыйлар. Ашыйлар. Әйе. Кара ничек, ә, Китте. ничек сиңа әйтә бит. Повезло диләрме әле? Ә, Моны табаны сүндерәбезме без? Юк, юк. Син нәрсә әзерлисең анда тагын? Әле генә кальмарларны кыздырды. Белеп эшлим икән, юк икән белмим. Бераз. Ләкин болай белгән кебегрәк, кебегрәк тоела. Әйе. Кызлар, беләсезме? Бер кызыклы факт, менә бу кальмар дигәндә, неме һаман кальмар дип сөйлибез бит инде. Ул бик нык файдалы, итне алыштыра торган ризык икән. Һәм теләсә кайсы ит, менә ул синең сыер ите булсын, ат ите, анда белмим, тагын тавык итеме, сарык итеме, шуларны алыштырырдай ит дип әйтик без аны. Һәм күпкә файдалырак та икән. Бик Гади күп генә ди, кальмар йод, әйе, дигән йод бик күп ди. Һәм инде аш казаны өчен, йөрәк, кан тамырлары өчен дә бик файдалы ризык. Вераның бар ике абыйсы. Әйе. Ике абыйсы бик олы абыйсы дип әйтә инде ул, чөнки мин ди төпчек бала булып, мине соңрак кына табырга уйлаганнар, үзләренә бүләк булырдай дип име, теге әти-әнисе. Әйе. Шуңа күрә аны инде саклап, кадерләп, әле әтисе янында үстергән ике абыйсы бар. Ул гаиләләр белән алар кая яшиләр, аралашып торасызмы, сөйләшеп торасызмы? Һәм инде абыйларың булгач, алар башта пешерергә өйрәнде, сине өйрәттеме, ничегрәк булды? Булат, минем ике абыем бар. Так. Бүгенге көндә әни исән сау, әти инде кызганычка каршы узган ел безнең арабыздан китте. Ике абый балык бистәсендә яшиләр, инде үз гаиләләре белән, берсесе инде 3 бала атасы, берсесенең 2 баласы. Субханалла. Әйе, Синең племянникларга, димәк, алайса, биш племянникларга бик племянник бай. бит, әйе, әйе. Аллага шөкер. Шулай бергәләшеп, аралашып, матур итеп һәр бәйрәмнәрне бергәләшеп үткәрергә яратабыз. Яңа елларны һәрвакыт бергә каршылыйбыз. Бергә очрашып. Әйе. Гомумән, менә син балачакта үскәндә шул кухня буенча сорыйм. Алар пешерәдер име? Сеңлесенә дип теге. Яисә син инде сеңкәш, син үсеп җиттең, әйдә бар. Менә анда әйе, угыч, менә монда тукмак, менә сиңа кашык, безгә ашарга пешер. Булат, безнең Яисә, әни пешерә. Мин бәләкәй вакытта, мине һәрвакыт абыйлар белән калдырып китәләр иде. Һәм инде аларга кушкан эшләрне алар миңа эшләтәләр иде. Эшләттерәләр иде. Эшләттерәләр иде. Ну, савыт-саба Ашарга бирсен дә пешерүне бугай. генә димим, ашарга пешерүне миңа әни өйрәтте, аннан соң апа дияр идем. Утын кисмәгәнсеңдер бит инде. Юк, мәсәлән, аларга кушкан элементар, мәсәлән, табак савыт юуны, идәннәр себерү, идәннәр юрык. Алар мин ул бәләкәйрәк вакыттан ук алар Үзе алдына үзләренә килде, кушкан ике эшләрне эксплуататор тегендә, әйе. Так, әйе, әйе, әти-әни эшлибез, алар чыгып киткәч. Эльвира, кая син? Ә, Ул куеп торган вакытта- китабыңны, курчагыңны әйдә, менә сиңа инде 3 яшь тулды, 4 яшь тулды. Ул яшьтән булмагандыр инде, бер 5-6 яшьләрдән булгандыр. Нормально, нормально. Эшләтеп үстергәннәр абыйлары. Эшләтеп үстерделәр. Мин Молодцы. аларга бүгенге көндә бик рәхмәтле аның. Дөрес эшләгәннәр, әйе. Үсәр алайса ялкау. Кухняда дагы савыт-саба юа белми торган. Әйе. Яхшы. Эльвираның ике абыйсы булса, Алиянең бар сеңлесе мин беләм. Исеме аның Альбина. Әйе. Яшь аермагыз күпме? Яшь аермабыз 4 яшь безнең аерма. Так, ну бер кухняга ике кыз бала артыграк ул, артыграк бер чиракта. Шуңа күрә сездә ничәрәк булды теге эш Менә бүленеше, эш ашарга бүленеше. пешерү? Икебез дә Савыт-саба мәктәптә укый башлагач, инде тавыш чыга башлады. Кем бүген савытны юа, кем бүген идән себерә. Шул тавыш чыга башлагач, әти белән әни гаилә советында безгә график төзеделәр, дежурство. Язып элеп. Язып элеп, әйе, безнең кухняда, холодильникта язылып. Идән юу, Идән юу кем? савыт-саба юу, ашарга пешерү дә керә монда. Әйе, әйе, атна буена безнең сеңлем белән чиратлашып График тора. график тора иде. Без инде кем идән юа, кем савыт юа, кем ашарга пешерә. Барысын да беләдер нигезендә. Графикка карап, Әйе, ызгыш талаш юк. ызгыш талаш юк. Әгәр дә эшләнмәсә, Эшләнмәсә штраф. А штраф нинди нәрсә белән чагыласың ул дигән мәсәлән? Юк инде, барыбер. Син бүген мультфильм карамыйсың, Юк, яисә алай яктан ялкауланып китабыңны яту юк. Бер-беребездән уздырып, бүген мин чистарак юам, бүген мин әйбәтрәк, тәмлерәк пешерәм дип бер-беребез белән ничек Ярыша. ярыш, ярыша, ярыша шулай тырыша идек инде әти-әни каршысында кем Күбрәк мактау сүзләре ишетсен өчен инде ярышыр. Хәзер ничегрәк соң менә хәзерге көндә ничек аралашасыз? Ярышу әле калмадымы? Ярыш юк, ул бәләкәй генә бардыр инде барыбер. Менә мин бүген коймак пешердем әле дип, ә мин бүген пирог пешердем әле, мин бүген болай иттереп. Аралашып сөйләшеп торасыз. Әйе, әлбәттә, һәр көнне безнең созвон. Иртә. Телефоннан. Әйе. Сеңелем, ни хәл дип, инде Эльвира абыйларына шалтыраткан кебек Хаританы. Абыйлар, хатыннарыгыз ашарга пешердеме, пешермәсә килеп китегез. Үзем сыйлармын дип. Киленнәр безнең бик уңган булган, Аллага шөкер, ач тотмыйлар. Юкмы? Юк. Яхшы. Инде бәйрәмнәрдә бергә үткәргәч, мин ышанып калам теге. Сезнең барысы да тәртиптәдер дип. Кызлар, монда мин инде тамашачыларга бер юлы аңлата узыйм. Эльвира нәрсәдер һаман монда кыздыра да кыздыра, башта кальмарлар кыздырып алды, димәк, хәзер салды бәрәңге. Әйе. Белән кызыл борыч. Әйе, балы борыч. Әйе, йомырка пешә. Монда арттырырга кирәк. Сез күрмәгәндә Алия исә теге нәрсә булды әле? Фунчозаны. Дидемме? Фунчозаны без кайнар суда 5-6 минут тотып алабыз. Так. Һәм 5-6 озак тотырга ярамый. Монда вакыт бик важно. Ничек икәнен белмим, ләкин озак торырга ярамый. Фунчоз Чөнки әгәр дә озак торсаң, ул инде ябыша башлый, тарала башлый, ямьсез. Ну, дөге кебек инде. Әйе. Дөге токмачы дип әйтәбез инде. Әйе, һәм дуршлаг белән сыктырып, салкын су белән әйе җудыртып алабыз. Аңлашылды. Без шуны берне эшләдек инде. Так. Синең монда бәрәңгең булгандыр инде дип уйлыйм мин, әйеме? Юк, аны карап карарга кирәк әле, булган микән ул? Син бәрәңгене... Юк, әле бәрәңге булырга уйламыйм. Ә бәрәңге изелеп пешергә тиеш. Дуслар, безнең тәмле көрәшебез кызганнан кыза бара. Инде кыздыра монда Эльвира да һәм кыздырырга әзерләнә Алия дә. Ә без сезнең белән рекламага тукталык. Тәмле көрәшебез дәвам итә һәм бездә бүген кунакта исегезгә төшерәм Эльвира Хаматова һәм Алия Исрафилова. Инде кызлар сорыйсым килә, әлбәттә. Әйе, кыздырсагыз була, әлбәттә, әлбәттә. Ирләрегез хакында менә Альберт дисең инде. Альберт нәрсә ашарга ярата, нәрсә ашарга яратмый, бармы теге таләпчәнме ул, сайланучанмы? Ниндирәк ир ул? Менә безнең әле ул турыда сөйләшкән юк, гомумән дә. Булат, ризыкка ул минем, ризыкка ул минем бик таләпчән. Кит аннан, каян таптың андыйны? Таләпчән дигән, ну нәрсәдә чагыла инде ул? Әтнә якларыннан тапты. Әйе, нәрсәдә чагыла таләпчәнлеге? Таләпчәнлеге ул минем суган ашамый, бөтенләй. Аннан соң Безнең экзотик суганнымы? Әйе, безнең экзотик суганны ашамый һәм инде помидор да ашамый. Минем өчен бераз җайсызрак, әлбәттә, тик инде күнектем. Юк, минем ишеткән бар, кеше суган ашамый. Менә балалар да яратмый, чөнки бала чакта пешергән суган ашаталар, менә ул чынлап та тәмле әйбер түгел. Ә үскәч бит ничек инде менә. Күрәсең, менә балачактан балачак хатирәсе булып калган инде. Помидор. Помидорны гомумән тәмле ризыкка санамый, тәмле әйбергә санамый. Бәлкем аны тәмле помидор ашап караганы юктыр, бәлкем ашатып карарга кирәктер аны. Бәлки мин тәмле иттереп пешерә белмим торам. Юк, ни исәп, әле монда синең абый син аны, сиңа хәтле ашамаган бит инде аны. Әйе. Альберт, Альберт әле. Әйе. Бу помидорлар шундый тәмле булачак, менә күрәсеңме? Кил ашатырбыз, яме. Яисә тереп җибәрербез өйгә. Ашатып кара әле сиңа барыбер. Бәлки бу тапшырудан соң помидор ашый башлар. Чөнки синеке ашыймы помидор? Минем ирем нәрсәне була? Алай ук түгел, ул шулай ук таләпчән, тәмле тамак. Менә без өйдә, безнең гаиләдә мин үскән чакта безнең ничектер татар милли ашларына күбрәк игътибар иде. Токмачлы аш, бәлеш, Айдар инде ул ничектер менә ничек дип әйтик, үзбәк, менә шундый күп-күп тәмләткечләр салып, менә шундый тозлы, борычлы пылаулар, әйе, менә шундый ризыкны бик ярата. Лагманнар. Минем хәлемнән килмәгәндә, ул инде үзе шунда, ул үзе дә бик яхшы, бик тәмле итеп әзерли, инде бик каты менә шундый Димәк, аш аш суга аның ни таланты бар, хирыслыгы бар. Хирыслыгы бар, шуңа күрә үзенең хирыслыгы булгач, миннән дә таләп итә, әлбәттә. Шуңа күрә Шуңа ябыгып беттеңмени инде син ул таләп иткәнгә дип? Юк, ансы нәселдәнлектер. Булат, миңа су кирәк иде бераз гына. Аннары кетчуп или томатный паста юк микән? Так, су бар, бездә бар. Сиңа да кирәкмиме кетчуп яисә нәрсә, томатный? Томатный паста или томат. Бер килгән уңайдан алып киләм. Алып киләбез, хорошо. Ну, зыян итмәс. Фунчозларны тапканны инде аларны гына без табабыз. Безгә суыткычыбыз бигрәк безнең. Үзебез дә шаккатабыз. Шундый тылсымлы ки. Суны так, бу синең рагу була түгелме соң инде бу? Кальмардан рагу. Әйе, шундыйрак була инде. Шуңа ошаган бит инде. Шуңа ошаган. Ләкин Альберт өчен түгел бердә. Монда Алия безнең кыздыра башлады. Бу салат өченме, нәрсә өчен? Әй, салат өчен бу. Салат өчен без татлы татлы борыч һәм кишер. Кишерне кыздырабыз. Ә кальмар эченә нәрсә тутырмакчы буласың син? Әле мин шуңа Ансы соңрак. Әле аңа барып Ул бик тиз әзерләнә, шуңа күрә мин аны Булат су кирәкми бит. Булды, яхшы. Калган эчеп бетердек. Кызлар, сезгә су кирәк булса, мин соклар белән сыйлыйм сезне. Рәхмәт. Эсселәп китсәгез, әлбәттә. Бик зур рәхмәт. Әлбәттә, әлбәттә. Так, бик тәмле бергә ашаган бу чынлап та. Карыйбыз инде. Чын берсен эшләп караган бармы әле мондый берне? Бар. Бар? Бар, бар. Кальмар белән. Әйе, кальмар белән. Юк, ит белән янса рагу пешергәнең бардыр инде? Юк, юк. Рагуны без бик яратабыз, мин үзем. шәхсән. Яратасың? Яратам, кальмар белән. Үтә. Милли ризыклар дип әйттең, менә син үзең милли ризыклар пешерәсеңме соң? Менә Айдара, менә ризыклар- тук, шул ук. Ну, ярар, токмачлашын сорамыйм инде мин. Милли ризыклар дип менә һәр әле һәр авылның, һәр Әйе. төбәкнең бит әле үзенең шундый үзенчәлекле ризыклары була. Менә бездә, мәсәлән, тәкә дип атала. Беләм Менә инде ул шундый ризык. тәкәне, беләм. Тәкә, әйе. Аны бөтенесе дә инде сарык итеннән ясала дип көтәләр менә. Мин тәкә Мин дә шулай әзерләдем көткән идем. дигәч. Булды, булды. Алдандым мин ул Анда- тәкәне. Анда 1 грамм да ит булмый, менә шундый бәрәңге белән. Дуслар, кишер тәкә белән. турында искә сөйләм. Аласыз, почмакка туралган кебек, яисә бәлешкә туралган кебек турыйсыз бәрәңгене, аласыз камыр, эченә саласыз, ит салмыйсыз, тәкәсе юк, тәкәсе читтә кала. Менә шулай бер бәрәңге тәкәсе дип атала. Менә мондый көймә кебек кенә ул. Менә мондый менә. Әйе, әйе. Шулай итеп аны зур итеп пешерәләр инде. Яхшы. Безнең, мин беләм, Алия Казан кызы инде. Әйе. Нишләп ләкин тәкәне пешерә. Әти-әниләрне шул яклардан әллә синнән белеп пешерә. Әти-әнием, минем әнием Тәтеш районыныкы, әтием Зәй районыннан. Ә, Зәй. Тукай районы, Зәй районы, алар ул авылны һаман җә бер якка, җә икенче якка күчереп торалар. Власть Әле меняется, һаман кем да? әйтмешли. Ел саен димәсәм. Аңлашылды, юк, мин теге ризыклардан гына стресс килгән, нишләп Казан кызы ул тәкәләрне белә икән дип. Инде әти-әнием гади авыл балалары дип әйтик инде. Шуңа күрә без, мин дә инде җәй көне Авылда авылларда үстең. үскән, әйе, шуңа күрә мин үземне ул хәтле шәһәр кызы дип атамас идем инде. Яхшы. Болай менә экзотика дигәннән үзегез өегездә, гаиләгездә экзотика белән мавыгасызмы, кызлар? Ну, инде анда шул ук роллар ясап карыйсызмы? Интернет белән актив кулланасызмы? Хәзер бит рецептлар бик күп анда теге. Әйтәләр бит пошаговый дип, менә адым адым. Әйе. Шундый рецептлар да бар. Хәзер җайлы инде, әйе. Мин Сирәк гомумән мин. андыйлар белән кызыксынучан кеше. Син. Әйе. Ну, Төрле яхшы, менә нәрсәне без пешереп, белмәгән нәрсә ясап карадың соңгы вакытта менә шундый безнең ушны алырлык. Әллә кайлардан табып. Исемен Ничә оныттым. уздыр инде? Мин Юк, юк, яңа исем исемен беләм оныттым, бүген. беләсеңме? Булат, Ничә узды да? Рисовый шарики инде ул, башка төрле. Аранчини. А. Ул Мексиканыкы мәллә берәр нәрсә? Белмим, Мексика, кайсы Кытай. якыныкыдыр, аның эчендә шундый чыгарылган ит, сыр белән шул дөгене пешереп, дөгене пешереп, сыр белән шуларның бөтенесен буташтырып, эченә шул чыгарылган итне тыгып, кыздырып аласың. Бик тәмле, тик көндә ашарга ярамый. Көндәлек Нигә? ризык түгел, чөнки Авыр. майлы, авыр ризык. Авыр майлы ризык. Менә бит, Алиядә ни хәл? Ул яктан. Юк, бик зур. Бәрәңгең таралып бетә хәзер тагын озак Юк. тотсаң монда. Ул таралып бетсә дә аның бернинди Зыяны куркынычы юкмы? юк, зыяны юк. Без аны төябез чөнки. Яхшы, яхшы. Алайса пешсен. Пешсен. Су кайнап беткәнче пешсен. Була ул, булгалый мин дә. Онытып калдырасың әллә? Онытып калдырган чак. Мультиваркага ничектер өйрәнелмәгән, алынмады да. Теге кем әйтмешли, үзегез белгәнчә. Ә, мин әллә син дә мультиварка белән эшлисең бит? Юк, кызганыч Берәүләр мультиварка. Юк, менә алмадым. Мультиварка бик Мавыгабыз җайлы нәрсә, әгәр вакыты җитмәгәндә. Менә хәзер Эльвираны тыңлагач, чынлап та уйлап карарга кирәк әле дип. Димәк, Айдар чираттагы хезмәт хакыннан 8 мартка мультиварка сатып алып бирәме? Ну, яисә 8 мартны көткәнче инде яңа елны көтсәк тә була. Колак алкасы дип уйлаган. Ә, колак алкасы, колак алкасы уже кирәк түгел, мультиварка кирәк. Колак алка бриллиант белән име? Ярый, алай да. Мультиварка арзанрак, лучше мультиварка ал. Колак алкалар алганчы булды. Төрле көрәш, Алкалар хыяллар бер елга. тормышлаша. Нормально, бу колаклар, бу колаклар, бу алкаларым да әле теге тузмаган. Тузга чыгартырсың, мультиварка кирәк бер бит. Я. Безнең монда мин сезне сер әзерлис әзерми әле һаман ничектер әзер бер нәтиҗә күрмим сездә. Юк, Яхшы. алар бөтенесе дә Яхшы, кызлар. Вакыт кирәк була. Вакыт. Мин теге тизрәк ашысы килгәнгәме шунда белмим. Кызлар ашысы килү дигәннән, сез инде беләсез, мин кабатлыйм. Безнең генераль спонсорыбыз Золотой Рог ит комбинаты. Һәм әлеге бу ризыкларын да барысын да алар безгә тәкъдим иттеләр. Башкортстанның Октябрьск шәһәрендә урнашкан Золотой Рог ит комбинаты ул 20 төрле пешерелгән колбаса, 13 төрле сосиска һәм сарделькалар, 9 төрле каплаган колбасалар һәм төрле деликатеслар җитештерә. Әлеге бөтен продуктлар да экологик чиста һәм югары сыйфатлы. Мин белмим, сезне кызларны мин сезне сыйлам кирәк дисәгез. Юк, Булат. А? Соңрак. И, рәхмәт, соңрак Яхшы. әле эш Минем процессы аппетит бара, яхшы. бик бик Мин борчылабыз. ашыйм. Рәхмәт спонсорыбызга, рәхмәт. Дуслар, без монда кыздыра башладык. Алия белән суган. Әйе. Суган дөрес утырт безне туган ди. Һәм инде күреп торасыз, менә миңа тагын бер кәстрүл дә бирде әле монда Алия. Әйе, Булат, син Эш әгәр дә- табып кына торалар. Менә бу шәп иттереп кыздыра торган таба да. Менә бу шәп иттереп пешерә торган кәстрүлләр дә һәм менә бу бәрәңгене шәп иттереп пешергән зуррак кастрюльләр. Болар гомумән безнең кухнябыздагы бөтен савыт-саба кладовая посуда кибетеннән. Ә Кладовая посуда ул кулай бәядән күпләп һәм азлап сатып алу өчен савыт-сабаның зур сайлау мөмкинлеге. Телефон номеры 275 80 41, сайт адресы да бар hw.посуда.ru. Я, Алия, нишләтим бу бәрәңгеңне? Булат аны яхшы иттереп төяргә кирәк. Хәл бар, Аллага шөкер, төяргә кирәк. Төяргә. Ул белән генәме, йодрык белән ярыймы? Булат. Кладовая посудагызда төйгечләр дә бардыр. Бар. Аллага шөкер. Так. Булат, зинһар өчен миңа Синең оливкирны фасолең- алып килеп бир әле. Булса. Бар, бар, булырга тиеш. Ул бер бездә бар иде кебек. Теге бу ничек менә Эльвира монда куйдым, яме? Ярый, рәхмәт. Син моңа син саласыңмы? Бәрәңгегә дим. Кирәкме? Юк, хәзер без йомырка тагын кирәк әле. Монда. Әйе. Ике йомырка артык булмыймы? Ике йомырка белмим шул мин. Ярар. Сал әзер. курыкма. Ныграк ябышырлар, шарчыклар. Сиңа шарчык өчен кирәк Әйе. бит, шулай бит? Әйе. Әйе, аңлавымча. Он Белгән кирәк нәрсә ул. ясыйсыздыр бит инде. Белгән нәрсә, белгән нәрсә. Он кирәк, он кирәк. Булат белмибез әле нәрсә килеп чыгар, ләкин әни Дөресен шулай әйткәндә нәрсә килеп чыгасын Әле чамалау авыр. вакытта белмисең дә. Ә, күп очракта белмисең соңына. Башта башта белмисең нәрсә килеп чыгасын, әйе, соңынан пешеп чыккач, менә кадерле ирем пешердем. Аш әле зинһар өчен теге ашап карый да. Тәмле булган бу. Чөнки чынлапмы? Алайса мин дә ашап карыйм әле дип. Әйе, әйе. Безнең рагу әзер. Ахрысы. Ничә минут пешерәсең аннан соң? Бер 10 минуттан. Әзер була. Бераз кысып калдырабыз да, 20 минуттан соң бөтенләй әзер. Яна бер икегә калдыр. Ике җитә булды, нормально. Һәм синең фасоль монда шулай ук кызар, шулаймы? Әйе. Булды. Бәрәңгегә тагын нәрсә саласың, Галия? Бәрәңгегә тагын әз генә он өстибез. Яхшы, он өстибез. Инде кызлар яз бит теге куерак булсын өчен, ул бәдә куе. Әйе. Безгә иҗат хакында сөйләгез әле. Иҗат, бераз сөйләшеп алыйк инде. Эльвира, син менә хәзер гомумән концертларга йөрисез, бала белән йөри аласыңмы? Булат, безнең бит Мөмкинлек инде бирәләрме? яңа Күпме салыйм? сезон башланды. Шулай булгач инде иҗат кешесе гомумән өйдә утырырга күнекмәгәндер инде ул. Безгә ничектер андый тынычлык безгә хас түгел. Миңа да шулай ук. Инде Димәк, улым тугач та ике-өч айлык балаңны калдырып концертларга китәсең. Ике ай ярым иде беренче концертка чыгып киткәндә. Йөрәгең бармы соң синең? Мин Син дә шулай чыгып киткәләдеңме әллә? чыгып киткәләдем дә, аннары кире уйладым. Әйе. Андый юк, ул бала белән менә син утырып кара бер атна иде хотя бы. Юк, бер атна утырган юк, не утырган бар була янсыз, балам сәгән бар. Иҗатны Менә ташлап озаклап бетерәсе килми. утырганда кайвакыт чыгып керәсе килә ул җилләнеп. Ну, җилләнеп бер кибеткә. Ул бит әз тыела. Каядыр башка кешеләр белән аралашасы килә Кешеләр белән башлый. аралашып, әйе, күптән күрешмәгән артистлар белән шунда үз күнеккән, күнеккән атмосферада дип әйтимме соң? Кайнашасы килә инде. Кайнашасы килә, әйе. Ләкин, менә, Сагындыра. Сагындыра, сагындыра. Кечкенә бала булганда барыбер имезәсе дә бар бит әле, аның физиологик Менә үзенең ансы шунысы да авырлыклары бар бар. бит, әйе, әйе. Ну ярар, без инде нечкәлекләрне сорап тормабыз. Әйе, барысына баланы ничек үстергәнен концерт дигәннән бик ерак араларга китәсең. Якын тирәгә генәме? Син ничек? Әгерҗегә кадәр барып җиттем. Чын. Безнең Әгерҗегәме? Әгерҗе, әйе, сезнең Әгерҗегә була инде була. Син шул яклардан була. Шулайрак булды, әни белән. Карап торды ул баланы. Әти якларында әники дип сөйләшәләр кайнананың. Әники белән әни карап торды бергәләшеп. Так, әйе. Шуннан соң инде ничек дип әйтим икән, ерак араларга хәзер бик бармаска тырышам. Әле каплап торыйм. Җансыз, йөрәксез ана бит син дигән исемнәрне ишетмәс өчен. Минем кебек, мин әйткән сүзләр кебек. Дуслар, без инде бераз гына аңлатып алыйк сезгә, чөнки безнең монда суганга салды Суганга йомырканы. салды. Юк, алдан иң беренче суганны аджика белән, томатный паста белән Бу бик ни Кыздырып алабыз. Острый. Ул гомумән острый булырга тиеш, ләкин аджика безнең щадящий дип әйтик инде, болай җай нирәк. Уртачарак, катылырак, катылыкта дип әйтик инде. Әйе. Аннары алар кызыгач, өстибез йомырка һәм дә сыр. Сыр. Бу барысы да эчлек булачак, аңламыйча. Без әле тагын син белән салмакчы идек фасольне. Фасоль инде ул әзер ахрысы. Әйе, ул әзер. Так, сиңа нәрсә кирәк? Булса миңа лимон, апельсин. Лимон, апельсин, карбыз, кавын була. Банан да булса шунда шундый шәп булыр менә. Гомумән мин сиңа монда бер 10 төрле ризык әзерләп бирер идем дип. Юк инде Булат, лимон белән майонез булырга тиеш. Так, бар безнең лимон, бар апельсин. Безнең хәтта эремчек тә бар икән әле анда, беләсегез килсә. Бармыни? Әйе. Бар эремчек тә бар. Так, юк нәрсә юк дип әйтәбез бит әле. Безнең манганы чистартырга вакыт җитте. Синең салатыңа нәрсә җитми монда тагын? Менә лимон суы сыгабыз. Үзем сыгыйммы? Булат сыгып бир. Бир, ярдәм. Сез миңа ярдәм сорап курыкмагыз. Андай бергә мин. Демин майонез. Әйе. Так, моңа бераз. Бик тәмле салатка ошаган бу. Моңа бераз гына. Бик тәмле салат булачак. Тоз салып җибәрсәк. Майонезга тоз саласыңмы син? Мин майонезга салатны гадәттә бөтенләй теге тоз салмаска тырышам. Менә Булат аңлатып китә әле. Так, менә монда нәрсә эшлибез без? Әзер. Рәхмәт. Булды. Фунчаз ул бик озын, менә күрәсезме ул? Ашагында җайлырак булсын өчен мин аны шулай итеп кискәлим. Беренче күрәм. Юк, мин күрмәм, фунчазны менә теге болай беренче күрәм, мин аны болай теге. Менә шулай җайлырак була дип саныйм мин үземчә. Дуслар, теге уйламагыз, кайчы каян алып керделәр икән дип, әйме? Кайчы махсус кухняда тора торган кайчы безнең. Әйе. Кайсы күп очракта теге сораулар бирә башлыйлар. Кәрәз кисә торган кайчы. Каян алып керделәр икән бу кайчыны дип. Юк, кухня кайчысы ул безнең махсус. Махсус кайчы белән махсус фунчозы. Менә болай эшләгәннәрен күргәнем юк, беренче күрәм. Әгәр дә өегездә сез спагетти пешереп, аны шулай ук, әйе, әйе, озын килеш сындырырга оныткансыз икән башта. Кул белән әйткәнче пычак белән, кайчы белән кискәләгез башта. Менә шулай кискәләгәч. Кул белән алып. Кеше күргәнче. Салатны ясаганда инде без бәлки аңлатып киткәнмендер, хәтерләмим инде. Кишер белән, кишер белән татлы борычны бераз кыздырдык та. Әйе, ансын хәтерлим. Әйе, менә шушылай киселгән свежий кыярны Кыяр, әйе. турап салдык та, фунчоза белән бутыйбыз. Инде уксус, тоз, борычны үзегезгә ничек ошый, шулай итеп өстисез. Менә безнең салат. Тәменчә аларын. Әйе. Салат әзер. Ә салатка исем ничек кушабыз инде бу, ни? Доминиканага кайнар сәлам дип атала, шулаймы? Доминиканага кайнар сәлам дип атала, әйе. Шулаймы? Чөнки ул кыз өйрәтте дисең бит. Әйе. Исеме ничек булды аның? Аэлита. Аэлита. Яры, Аэлита салаты. Юк, исеме дә әйбәт. Аэлита. Милләттәшләребез. Әйе. Аэлита яисә башка исеме, әйткәнемчә, Казаннан Доминиканага кайнар сәлам дип атала. Ә сезнең салат Булат, мин моңа исем әлегә тапмадым. Кальмарлар. Син кальмарларын кайчы белән кисмәдеңмени? Синең боҗра-боҗра калдымыни шулай? Боҗра-боҗра. Ә мин беләм, кайчы белән кисеп була икән шулай менә. Алия өйрәтте. Монда кальмарның хәзер аңлавымча боҗралары. Әйе. Монда безнең помидор, фасоль да керде. Фасольне кыздырып, бераз гына ул тәмнәре, бу тәме башка төрлерәк була. Бик аппетитле салатка ашаган бу. Син инде матурлыйсың. Безнең икенче кальмарыбыз да пешеп чыкты. Монда дуслар, менә кальмарны без кайнатып алдык. Аны кайнатырга кирәк күп түгел. Гомумән бик тиз әзерләнә. Мин инде белмим, дөресен генә әйткәндә, аны артык кайнатсаң ул бер төрле тәмдә буламы? Бер төрле, юк, ул бик каты була. Шуңа күрә белмим инде, Алла бирсә, Алла теләсә. Яхшы булыр әле, барысы. Яхшы булыр. Барысы да Алла бирсә бик тәмле булыр дип ышанабыз. Нәрсәләр килеп чыкканын монда барысын да күрербез рекламадан соң. Шуның белән, дуслар, инде тәмле керәш тапшыруы ахырына якынлашты дисәк тә ялгышмам. Чөнки кызлар пешерергә ниятләгән барлык ризыклар да пешеп чыкты. Кызасы кызды, пешәсе пеште, тураласы туралды һәм үзегез күреп торасыз, нәтиҗәсе өстәлдә. Я, кызлар, хәзер кабап карарга кирәк. Инде мин зур түземсез белән көтеп калам. Кайсыгызның ризыгын өйгә ашар икән дип. Беренче зур кашыгым әзер. Тарелкада бар. Әйдә, синнән башлыйк, алайса, Алия. Ярар, әйдәгез. Башлыйк, син нәрсә белән сыйлыйсың безне? Бу салатның исемен дә әйтеп узыйк инде. Бу Аэлита салаты булды, яисә Доминиканага кайнар сәлам Татарстаннан. Вилка белән алсак җайлырак булыр. Шулаймы? Бу бит инде Анда бар фунча. Фунчоза. Фунчоза, әйе. Фунчоза. Бу фунчоза ашаган бармы әле моңарчы? Тот вилканы. Акап. Безгә бераз бер кайнар салып бирсәң, шунда бик әйбәт булыр иде. Әйе. Так. Шушылай. Аңлашылды. Кальмар. Тутырылган кальмар белән шушындый шарчыклар, бәрәңге шарчыклары. Бисмилла. Бисмилла әйтеп кабып карыйк. Бик макталган фунчозаны. Әйдә, Булат, син беренче. Анда бик кызык салат бу. Сарымсак сизелә. Сарымсак, әйе, артыграк булды бугай ул. Юк, тәмле генә. Миңа күбрәк эләккән алса сарымсак. Искиткеч әйбәт. Бик кызыклы. Менә бу фунчоза безнең бик юка токмачка ошап калган. Әйе. Баскан токмачка. Баскан токмачка. Баскан токмачка. Ошаган. Нәрсә белән баскан? Аяк белән баскан токмачкамы? Шаяртабыз, әлбәттә. Так. Менә шушылай итеп. Ә кальмар? Хәзер, хәзер аны. Кальмарны кабып карыйсы килә бит. Тутырган кальмар. Мин тутырган каз ашаган бар, тутырган үрдәк ашаган бар, әмма тавык ашаган бар, тутырган. Ләкин тутырган кальмар ашаган юк әле моңарчы. Бу яшькә җитеп, Алия, без инде зур түмгәкләрбез. Так, син үзеңдә алып караган икәнсең, үзеңдә ашап вилкасы минеке, дә минеке, вилканы бирмим. Кем беренче? Ой, мин ничек тотынырга икән дә белмим. Ничек тотынырга? Күзеңне йомасың да тотынасың. Әйдә, бәрәңгесе бәрәңге инде, аны кальмарны ашап карыйк без. Кадрны сүндерергә кирәкмиме? Искиткеч. Нәрсә белән куып куям? Шундый тәмле. Тәмле. Тәмле, тәмле. Хәтта бәрәңгесе, бәрәңгесенә үзем дә өлешем керде. Үзем дә бәрәңгедән шарчыклар ясап, майда кыздырдым. Син аша үзең дә, үзеңә дә ярый бит ашап карарга, әлбәттә. Дулкынлану хисләрең шундук юкка чыгачак. Бигрәк оригиналь монысы. Оригиналь. Алып барсың да. Әле ашап бетерик инде. Менә бит сугыша сугыша ашый башладык инде хәзер. Ашап бетерерлекме? Искиткеч әйбәт. Әйбәттер бит. Ярый, ярый. Ну, кеше әлбәттә пешергән кеше үзенә һәрвакыт тәнкыйть күзлегеннән карый инде, зур тәнкыйть күзлегеннән. Чын та шаккаттырды мине. Хәзер инде шаккаттыру чираты җитте. Мин инде ул десертка күптән күз атып торам. Ул десерт миңа карап тора. Ә миңа ничек карап тора ул? Миңа ничек карап тора ул? Аның баллары пешкәндә инде минем селгәйләр ага Исләре таралды монда. Менә бит. Белмим инде нәрсә булгандыр, дөресме? Монда десертны мин әйтеп узыйм әле, дуслар. Монда безнең эремчек, монда манго. Шулай ук манганы кыздырды ул бал белән. Бал белән бит? Бал белән, корица белән. Бал, корица белән кыздырды. Сеңдереп алдым. Пешермәдем, кыздырмадым. Блендерда чыгарды эремчекне, өстенә менә шуларны салды, бөтенесен дә шоколад кырып салды әле хәтта ки. Булды, булды, бу әлегә җитеп тора. Һәм инде безнең кальмардан пешерелгән плов дип атала бу. Минем Плов түгел инде бу. Рагу, рагу дип әйтәсем килә. Мин һаман да теге плов белән. Тозлы кыяр да бар. Тозлы кыяр белән. Син беренче. Үз суында пешкән, үз парында пешкән кальмар була. Куркытамы? Я ничек? Эльвира Хаматованың кальмарлы рагуа. Була син кальмарыңа куып карыйсың. Мин ит яратам бит, шуңа мин күбрәк иткә басым ясыйм инде. Бик, бик тә, бик тә. Бик тә кызык һәм бик тәмле. Ашасаң була. Ул карап тора бездән. Тәмле, тәмле. Бик тә. Әйе. Тагын кабыйм әле. Үзе дә ышанмаган ахрысы үзенең әйе тәмле пешерүенә. Эльвира әйбәт. Монысы булды аңлашылды. Көтәбез. Салатны? Салатны. Салат та кальмар белән. Салат та кальмар белән. Безнең рагу да чыкты. Кальмар көне. Кальмар белән бүген экзотик ризыкларга өстенлек бирдек инде без. Безгә җитә, җитә, җитә. Карап карасак җитә. Так. Ну, Алия, син беренче инде һәрвакыт. Шулай, мин шулай. Мин джентльмен буларак. Әйе, безнең бар монда хәтта теге фа һәм соль ноталарыннан үсеп чыккан фасоль, ягъни ныгыт. Иң беренче сүзендә йомырка пешереп салдырган. Пешереп салган. Шулай бит? Әйе. Юк, кальмар ул бит үзенә җыя. Менә кем нәрсә белән ул пешә, менә шуның тәмнәрен сеңдерә ул бит. Бик тәмле. Мин моны туктамыйча ашый алам хәзер. Ләкин без үз салдык монда бик әйбәт. Без инде зур түземсезлек белән көтәбез синең десертыңны. Менә десерт турында Десерт өчен хәтта бәләкәй бал кашыклары да әзерләп куйдым. Ә шуннан гына? Әйе, шуннан гына әйдәгез. Әйдә үзең беренче инде. Ой, мин үзем куркам бу. Инде беренче. Камералар сүнгәч тә куркып басып тор әле, яме шулай. Творогны шушы рәвешле ашап була. Мин творогны үзем гомумән ашарга бик нык яратам. Һәм инде менә шушы рәвешле төрле нәрсәләрдән төрлеләндереп. Мин бер реклама искә төште болай. Телне йоттык. Чыгып китә торган идем, хәтерлисезме? Телне йоттык. Ярыймы? Бик Ярый түгел бу. Бу искиткеч. Супер. Кызлар, сез мине бик нык гаҗәпләндердегез. Бик нык сөендердегез. Шундый ризыклар әле ашаган юк иде. Менә мин дә инандым. Экзотикага күбрәк басым ясасаң, гомер күрмәгән ашамаган ризыклар да ашыйсың икән ул. Һәм чынлап та бүген шулай булды. Менә икегезгә дә мин бу көрәштә куям. Бишле, бары тик бишле. Икегез дә уңганнар, молодцы. Һәм әлбәттә безнең тапшыруга килгән өчен, шундый ризыклар белән безне сыйлаган өчен тамашачыларыбызга әлбәттә яңа серләр чишкән өчен бездән дә сезгә шундый истәлекле бүләкләребез. Бу истәлекле бүләк инде тузан җыеп ятыр дип ышанмыйм. Ышанам, ул эшләр, хезмәт куяр сезнең кухнягызда, сезнең өегездә, сезнең гаиләгезне тукландырыр, туендырыр. Һәм инде шулай ук яңадан яңа рецептлар уйлап чыгарып, бу табаларда да пешерерсез дип ышанып калам. Кладовая посуда безнең спонсорыбыздан шундый истәлекле бүләкләр. Бик зур рәхмәт. Эльвира сиңа, Алия сиңа. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Әлбәттә, зур рәхмәт безнең тамашачыларыбызга. Әлбәттә инде безнең тамашаны күзәткәннәре өчен. Әле алда булыр тагы да бик күп кызыклы рецептлар. Ә хәзергә бүгенгә сау булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын.